Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Siz Tataristan Yeni Asır kanalında Tatarlar tapşırın qarıysız. Maksatımız dünyaga sivilgen milletteşlerimizni birleştirip, onlarning yaşayışını yaktırtı. Bugünkü programda Novosibirskiyda Sibir Tatar Yaşları Forumu uzdu. Gül isteyini bitirdim şu yaşlar için tilini de bileler. Orenburg ülkesi mekteplerinde Tatar tili okutulamı? Silem tili bik naşar var aynı. Ballar sileşmiyor. Abdullah Tokay tırmışına hem icatına bağışlanan yana kitap təqdim edildi. Bu kitap bana koybrevler bilen bahsga kirgede mecbur etti. Penza ülkesinde gımır etüşü Yumakulovlar. Bir gaileden 5 harbiy ofitser. Это считает, что iki бала миники должны быть офицерами. Almatada yaşavçı işmeker Rafikov. Россия tübəklərində yana yaşlar uyuşmaları, Tatar gaileleri balalar, Novosibirskiyda Sibir Tatar Yaşları Forumunun 10 yıllık işçenliği neticesi bu. Forum 11. tapqır Yaşlar Milli Medeni Hareketinin 60'tan artıq aktivistini jıydı. Bu uçraşuda jır hem biyular bilen birge gaile, biznes, moda, yaş milletteşlerimizni ictimai uyuşmalarga jelib etü meseleleri de ko'tarildi. 10 yıl ilk forumni uyushtiruvchilar hazır indi tecrübe ortaklaşalar hem master-klasslar uzdiralar. Меня зовут Сания, я хожу в татарский центр в ТМК Алтын Юлдыз. Меня зовут Зарина, из Казахстана, Семидан. Меня 20 яш, я посещаю курсы татарского языка. Novosibirsk, Kemerovo, Tomsk, Altay, Qozog'iston Sibir Tatar Yaşları Festivalining geografiyasi ko'pdan Rossiya cheklaridan chiqdi. Festivalni uyushtiruvchilar 11 yil ilk do'stlashirga ham ruhlantirishga degan maqsad qo'yib ish boshlaganlar. 11. festival 60 qatnashuvchini qabul etdi. Qonaqlarni salamlarga Novosibirsk өлкәсе hukumati vakillari da keldi. Tübəkdə barlıq millətlər içində yaxşı şartlar buldurilgan. Alayda Tatar Milli Mədəni Avtonomiyasının Yaşlar Üzəginin işi ayırışa maqtauga layiq bulub çıxdı. Bilgili üzəkdə milli qiymətlər. Как написано в уставе, для сохранения самобытности, там, изучения языка, там, чтобы они пропагандировали свой язык, мы знали они. Это одно из тех направлений, это, как бы в уставе. Второй момент, мы хотим, чтобы те люди, молодежь, которая к нам приезжала, чтобы они познакомились. Novosibirsk өлкәсенең Татар Milli Мәдәни Үзәге директоры һәм Сибир Татар Яшьләре форумын оештыручыларның берсе Рауза Тихамирова әлеге хезмәтенең дәвамы өчен борчылмый. Форум дәвамчыларны үстерергә дә ярдәм иткән. Ә менә алга куелган максатлар катлаулана бара. Татары все растворяются, идет глобализация, поэтому идет утрата татарского языка, ну и всего, что связано с этим. Бу шишләсе мәсьәләләрне яшьләр аңлый, алар ачыктан ачык һәм русча татар мәдәнияте киләчәге турында фикер алышалар. Катнаш никахлар Сибирның бөтен шәһәрләрендә дә күзәтелә ди яшьләр хәрәкәтенең башында торган Ралия Галиева. Молодое же поколение пошло, оно меньше интересуется татарской культурой. Вот. Но такие мероприятия, как СФТМ, они заряжают молодых людей, даже тех, кто еще не приобщился к татарской культуре, да, они приобретают друзей, приобретают новые знания, вообще узнают что-то про свою культуру, и им дальше охота этим заниматься и развивать. Әлеге форум кайчандыр башка өлкәләрдә, мәсәлән, Иркутск, Кемерово, Барнаул, Томскиларда татар яшьләре оешмалары барлыкка килүгә тәрә. Я представляю организацию Яшел Дингез. Это организация клубного формирования Центра татарской культуры. Нас 5 человек приехали на СФТМ. Мы проводим очень много мероприятий, в том числе недавно мы провели акцию Чак-Чак-Пати, которую провели в центре города, привлекая других людей, которые гуляли по Новособорной, которые могли узнать татарскую культуру, познакомиться с ней. Туган телдә сөйләүчеләр форумда катнашучылар арасында бик аз. Шуңа күрә татар теле көндәлек дәресләр тәртибендә 1-нче юлда. 3 көн программасында яшьләр оешмалары эше өчен иң күп файдалы мастер-класслар. Татар телендә булмаса табигать, хисләр, ишарәләр телендә Татарстан Республикасының атказанган артисты үз һөнәренең нечкәлекләренә төшендерде. Яшьләрне халык алдында каушамаска өйрәтте. Аны фестивальдә катнашучыларның милли сәнгатькә һәм үз туган мәдәниятенә битараф булмаулары сөендерде. Шикеремне карап сөенеп утырам. Киенишем булмады, юк, менә гел сөенеп утырдым шушы яшьләр өчен. Телне дә беләләр 100%-ка булмаса да, телне ничектер үзара барбыр
сакларга тырышалар, татарча сөйләшергә тырышалар. Бик авыр булса да кайберләргә карый, кайберәүләренә карыйсың инде, ул тырыша барыбер телен җимерә, әмма дә ләкин татарча сөйләшергә тырыша. Булат Сөләйманов сүзләренә иҗат ителгән Себер гимнын барлык катнашучылар җырлады. Җырчы Альбина Апанаева дәресләрендә башта карап җырларга рөхсәт ителә, ә инде вакыт узгач алар ятланып бетә. Репетициялар иртән, көндез, кич. Ләйсәнә Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар, Новосибирск. Соңгы вакытта татар авыллары мәктәпләрендә ана теле дәресләрен фән буларак укытыргамы, юкмы дигән сорау еш яңгырый. Бу хәл яңа уку елында Оренбург өлкәсенең Алабайтал мәктәбендә дә булды. Кем риза, кем юк. Алабайтал мәктәбе Беләй районында урнашкан. Тарихны һәм телне сакларга тырышучы бердән-бер татар авылындагы белем учагы. Ә бу инде иң элек мәктәпнең, авыл халкының яшәеше, татар мөхите турында мәгълүмат бирү дигән сүз. Моның сәбәпләре һәм нәтиҗәсе, мәсьәләне чишү юллары бармы? Бу сорауларга җавапны безнең хәбәрчеләребез эзләде. Лена Гыйлметдин кызы дәресендә 1 һәм 3 сыйныф укучылары. Бу аз комплектлы мәктәпләр өчен гадәти күренеш. Алабайтал мәктәбендә барлыгы 38 бала белем ала. Китаплары бар, программалары рус мәктәпләре өчен. Татарча да, урысча да язылган, шуның өчен рус телен күбрәк сөйләшкән балаларга, аларга җиңелрәк була. Алабайтал мәктәбе районда татар теле укытылган бердән-бер уку йорты. Ни өчен соң 400-гә якын укучысы булган мәктәптә ана теле артык фән булып калган? 2 ел укып киләбез пятидневка белән дип әйтәм. Әниләре заказчик образованиялар, 5 кыналарга бөтен яктан да уңай инде. Балалар да иде, балаларны белән дә эш итәргә була. Күбесе родительләрнең 5 көн булсын ди, татар теле дә кирәк безгә дип нитәләр. Шуңа күрә татар теле хәзер безнең начальник класс дип әйтәм торып калды. Оренбург өлкәсе Мәгариф министрлыгының әмере буенча бала мәктәптә татар телен фән буларак укысын өчен әти-әниләрдән гариза алу кирәк. Укучыларның 65% катнаш гаиләләрдән. Я, конечно, хочу, чтобы дети изучали свой родной язык. С отцом разговаривают, папа учит их по-татарски немножко, кое-что. Ну, мы сами в семье разговариваем, конечно, по-русски. Старший вот ходит во 2 класс, изучает они татарский, дочка еще в саду. Но они там тоже учат татарский. В основном все говорят по-татарски, в основном бабушки. Я вот татарский не знаю, поэтому мне сложно разговаривать, и я не понимаю. Поэтому хочу, да, чтобы дети знали татарский, хотя бы дети. Укытучылар бар, әти-әниләрдән ризалык алынган. Башлангыч сыйныфларда 5 көнлек уку планында татар теленә 1 сәгатьлек урын табылган. Расписаниегә кирсә дә, ул факультатив рәвешендә укытыла. Факультативта без билгеләр куймыйбыз. Но билгеләр куймагач, балаларның барыбер бернинди кызыксындырырга кирәк. Шуның өчен без аларга 5леме шундый билгеләр генә куябыз, наклейка кебек кенә. 5-9 сыйныфлар өчен факультатив каралмаган. Алар өчен башка юл тапканнар, түгәрәкләр. Сөйләм теле бик начар бара инде. Балалар сөйләшми. Әмма ләкин идә дә аз сөйләшәләр. Әниләр, урыслар төрле милләт, әниләр, әтиләр хәзер төрле милләт кешеләре бездә. Шуның өчен алар бик тә ярдәм итәләр балалар татар телен өйрәнер өчен. Менә быел отдел образования Беляевского района безгә яңадан сәгатьләр бирде. Литературный краеведение кебек кружок, түгәрәк 34 сәгатьтә без бөтен үзебезнең якта шагыйрьләребез турында сөйлибез. Күренекле кешеләр турында сөйлибез. Һәрберсенә һәрбер тема әзер. Мәктәп белән балалар бакчасы бер бинада урнашкан. Анда 20 нәни йөри. Тәрбиячеләр дә сабыйлар белән татар телендә сөйләшергә тырыша. Аңлаешлы булсын өчен еш кына тәрҗемә кулланалар. Во всех режимных моментах, когда кушаем, когда одеваемся, сказки читаем, переводим, песни поют у нас, стихи рассказывают на праздниках по-татарски.
на родном языке стараемся говорить. Лилия Ахтамова да бу кызлар кебек кичкенәдән бии башлый. Хәзер авыл клубы каршында эшләп килгән бию түгәрәген 3нче ел җитәкли. Инде чәчәкләр бию төркеменә йөрүчеләрнең саны да 20гә җиткән. Репертуарларында заманча һәм халык биюләре. Татарча бездә 5 бию бар татарча. Ничә комплект костюмнарыбыз? Комплект костюмнарыбыз бездә бер генә, пока что татарский, вот именно. Татарский, если әйтергә, бер комплект. Шили, спонсорларыбыз безгә помогли, родители хорошо безгә помогают. Бу укучылар мәктәп каршында күп еллар дәвамында эшләп килгән Уремте фольклор төркеменә йөрүчеләр. Конкурсларда, фестивальләрдә катнашалар. Чыгарылыш сыйныфларга алмашка икенчеләре килә. Дүртйөзләп халкы, мәктәбендә 38 укучысы, 20 балалар бакчасына йөрүче сабыйлары булган мәктәпнең милли юнәлешен саклап калу мөһим. Бу инде алабайталыларның үзләреннән тора. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында милләттәшләребез тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Габдулла Тукай тормышына һәм иҗатына багышланган яңа китап тәкъдим ителде. Бу китап миңа кайберәүләр белән бәхәскә керергә дә мәҗбүр итте. Пенза өлкәсендә гомер итүче Юмакуловлар. Бер гаиләдән 5 хәрби офицер. Ул шулай димештер, 2 бала минеке должны быть офицерами. Алматыда яшәүче эшмәкәр Рафиков. Дәхиянда каләм тарткан Тукаевтыр. Ул тарафта аның кеби шагыйрь юктыр. Язылган шигырьләрен үлчәр исәк, һәр шигыре уйланырлык, дакыйктыр. Шагыйрь Кәшшаф Пати 1907 елда Әл-Гасыр Җәдид журналында урын алган шигырендә Тукай талантына мәдхия укый. Әлеге юллар шушы көннәрдә киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителгән Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты китабыннан. Басма тагын ниләр белән үзенчәлекле соң? Чарадан безнең репортаж. Габдулла Тукайның әдәби музейында алма төшәрлек тә урын юк. Кунаклар арасында халык язучылары, чит илләрдән килгән галимнәр, тел белгечләре, фәнни хезмәткәрләр, артистлар. Тукайның тормыш юлы һәм иҗаты беркемне дә битараф калдырмый. Тәкъдим ителгән Габдулла Тукайның тормыш һәм иҗат хроникасы проектының беренче китабында язучының 1886-1907 еллардагы тормышы һәм иҗаты бирелгән. Тукайның ике дәвере яктыртыла. Беренчесе аның Казан арты дәвере. Без инде әйтә алабыз, ул дәвер Тукайның кушылавыш ишиле, Кырлайда яшәү белән бәйле. Икенчесе җаек дәвере белән бәйле. Бу китапта без Тукай белән бергә татар дөньясы турында да мәгълүмат бирәбез. Шагыйрьнең бу чорда язылган әсәрләре, замандашларының хатирәләре, газета һәм журналларда басылган материаллар, рәсми документлар. Габдулла Тукайның шушы чорда булган тормышы һәм иҗаты төрле чыганаклар нигезендә яктыртыла. Аның иҗаты гасырлар буена галимнәр, язучылар, тәнкыйтьчеләр, Россия һәм чит ил укучыларының игътибарын үзенә җәлеп итә. Үткән гасырда бу улы иҗат төрлечә бәяләнде, төрле шәрехләүләргә дучар булды. Менә Тукайны гел укыйсың, укыган сайын яңадан ачасың. Бу китап миңа кайберәүләр белән бәхәскә керергә дә мәҗбүр итте, чөнки Уралчырын кешеләр Тукайның әле иҗатка килүенә чоры, өйрәнүгенә чоры дип атыйлар. Бу аның ул елларда иҗат иткән әсәрләрен бик үк яхшы белмәүдән килә дигән фикергә килдем мин. Һәрбер әсәрне анализ ясаганнан соң
Тукай гаҗәеп кызыклы булган икән. Хәтта Уралда әле яшь кенә килеш шигырьләр язганда да дигән нәтиҗә ясадым. Менә минем өчен шуның белән кызыклы, ул үзенең беренче иҗат чорында ук һәм суфичылык, һәм башка агымнарның бөтен әдәби алымнарын кулланган, төрлечә иҗат итеп караган, реалистик пландагы әсәрләр дә бар, романтик рухтагылары да бар. Гаҗәеп киң планлы иҗат иткән. Фуат Галимуллин да әлеге китапны башыннан ахырына кадәр укып чыккан. Әлеге хезмәтнең татар халкы өчен әһәмияте бәяләп бетергесез ди ул. Галимҗан Ибраһимов исемендәге институтның менә мондый хезмәтне язуга алынуы бик мактаулы эш. Чөнки хәтта энциклопедияның үзендә дә әле ак таплар, ачыкланмаган урыннар бар иде. Менә шушыларны бетерү өчен инде Габдулла Тукайның bütün тормышын инәсеннән җибенә кадәр һәр көнге тормышын белергә кирәк безгә. Менә шул юнәлештә бу бик әһәмиятле хезмәт. Һәм бик күп мәгълүматлар ачыкланган, документлар өйрәнелгән, истәлекләр, ул вакыттагы матбугат карап чыгылган, бик зур эш эшләнгән. Әлеге вакыйга Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты 21 гасырда филология һәм сәнгать белеме 2нче халыкара яшьләр фәнни мәктәбенең бер чарасы. Менә шушы чараларның бер өлеше итеп без инде әле шушы көннәрдә генә дөнья күргән Тукайның тормышы һәм иҗатына багышланган хезмәтне тәкъдим итәргә булдык. Ул инде яңа гына эшләнгән, ул 3 китаптан булачак ул китап. Бу инде Тукайның тормышы һәм иҗатының хроникасын үз эченә ала. Димәк, ул һәр көнен, һәр сәгатен кайларда яшәгән, ничек иҗат иткән, менә бу барлык мәгълүматларны да тупларга тырышты. Китапны тәкъдим итү кичәсе Габдулла Тукайның әдәби музеенда узды. Бина төзекләндерелгәннән соң бу беренче чара. Бездә хәзер Тукай үзәге эшләп килә. Анда Тукайның төрле елларда, төрле телләрдә нәшер ителгән китаплары белән бергә фәнни өйрәнгән, төрле истәлекләр тупланган, башка бик күп китапларда урын алган. Һәм без инде үзебезнең музейга килгән тамашачыларга әлеге китап белән танышырга мөмкинлек бирәчәкбез. Алар да үзләренең фикерләрен безгә әйтеп калдыра алачаклар һәм ул эзләнүләрдә яңа бер җирлек булыр дип уйлыйбыз. Китап 2 рус һәм татар телләрендә нәшер ителде. Бу чиратында Тукай иҗаты татар әдәбияты тарихы һәм мәдәнияте белән кызыксынучы киң даирә укучыларга юнәлгән. Роза Зиятуллина, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Татар халкының данлыклы ул кызлары безне гаҗәпләндерүдән туктамый. Бер татар гаиләсеннән 2 полковник чыгу сирәк күренеш. Сез безнең белән килешерсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә шундый сирәк һәм үрнәк хәрби гаиләләрнең берсе Пенза өлкәсендә гомер итә. Сүзебез төбәкнең Кузнецк районында яшәүче Алияпа һәм Хәсән абый Юмакуловлар үстергән егетләр турында. Бүген Россия армиясында бу гаиләдән чыккан 5 офицер хезмәт итә. Хезмәттәшебез Рамис Сафин ишле хәрбиләр гаиләсендә булып, андагы тәртипләр һәм буыннар бәйләнешенең серләре белән танышып кайтты. Әлеге гаиләнең беренче вәкиле, ул чактагы майор Наил Юмакулов белән мин Ульяновск хәрби училищесында булганда танышкан идем. Соңрак аның нәсел тамырлары безнең күршедәге Пенза өлкәсеннән икәнен белдем. Наилнең сөйләве буенча, аның әтисе бүген инде мәрхүм булган Хәсән ага гаиләдәге 2 улының да офицер булуларын тели. Әти минеке мәрхүм хәзер, 2 ел үзе янында бүйек. Вот ул шулай димештер, 2 бала минеке должны быть офицерами. Кичә яшьтән хәрби шәһәрчектә үскән Наилнең әтисе Хәсән ага балаларны сабый чактан ук хәрбиләрчә тәртипкә өйрәтеп, чын ирләрчә тәрбияли. Беләсең, без бер качан кынямады, бер качан. Но если взгляд бакте, и мин сразу вот ничего вот хочу не инделялты, вот 2 ел ярым юктыр, и до сих пор киләйдем, я пришла баксас төмә. До сих пор үземин дәби, и то багай дидерстеме, значит, меня насраттым не то, насраттым никто, потому что по взгляду инде ангарайдик. Хәсән абый белән Алияпа 2 егет һәм 2 кыз тәрбияләп үстерәләр. 2 уллары да Наил белән Гали нәкъ әтиләре теләгәнчә тормыш юлларын хәрби хезмәткә багышлыйлар. Алияпа да әтиләре сүзенә каршы килми. Балаларым минеке бик тә ниләр, яхшылар. Нәкъ дисәң, бабайбыз безнеке кырыс иде. Да киләләр урамнан, бага кисәләрен нюхит итеп, тәмәке тартмыйлармы? Да 2 малаем да шулай нидә соратуда укыдылар.
Бәк тәртипле. Хәзер дә бата яхшы торалар. Да, яхшыланнарым. Мама была добрее, чем папа, да. Но папа тоже нас поддерживал, тоже. У папы тоже были, как говорится, когда нужно, он нас тоже был добренький, когда нужно, он нас и ругал, и за все это мы получали. Наил Саратов хәрби училищесын кызыл диплом белән тәмамлаганнан соң Ульяновскига эшкә җибәрелә һәм кем әйтмешли гомерлеккә кала. Училище җитәкчелеге яшь лейтенантка әле яңа гына мәктәп бетереп парт артыннан чыккан егетләрне хәрби хезмәткә әзерләү буенча укытучылык эшен ышанып тапшыралар. Бүген инде ул укытып чыгарган офицерлар югары хәрби дәрәҗәләр алып илебезнең генә түгел, ерак һәм якын чит илләрдә дә хезмәт итәләр. Кешеләр белән уртак тел табу, оештыру эше Наилгә студент елларыннан бирле таныш. Мин школда возглавлял комитет по комсомолу, бетену сюда идем. Потом не скучно идти, без никаких бетену все организовать так. Мин член комитета комсомола часть идем. И поэтому, когда военное училище поступать тем, мне характеристика бердилер, рекомендации. У рекомендаций, помогать тебе при поступлении, стараться к ракетному училищу, шлай был день. Белемгә һәр чак яңалыкка омтылган Наил Юмакулов аспирантура тәмамлап педагогия фәннәре кандидаты дигән гыйльми дәрәҗә алуга ирешә. Ульяновск хәрби техник университетында зур абруй казанган оста оештыручыны өлкә һәм шәһәр җитәкчелеге дә тиз күреп ала һәм аны район башлыгы итеп билгелиләр. Аның тәкъдим буенча районда яшәүче татар эшмәкәрләренең дә клубын оештыралар. Хәзер ай саен бер предприятиедә ачык ишекләр көне уза. Шулай итеп алар татар эшмәкәрләре белән бергә җыелып, тәҗрибә уртаклашыр, бер-берсенә ярдәм итү юлларын эзләү өчен майданчык барлыкка килә. Мы собирали расширенное заседание автономии татарской, с исполкомом были люди, и приняли решение для того, чтобы объединить вокруг, предприятий, вокруг руководителей предприятий, где, являются руководителями татары, и начать проводить так называемые дни открытых дверей. Вот сегодня первые мы провели мероприятие, я думаю, что оно удалось. И посмотрели, как организовано предприятие как организовано производство на одном из предприятий по выпуску дверей. И в перспективе мы хотим, чтобы везде, где на предприятиях Заволжского района, города Ульяновска, имеются предприятия и в них руководители татары, чтобы они смотрели, обменивались опытом и для того, чтобы помогали в это непростое время реализовать свои, свою продукцию, свои планы, меняться мнениями, собираться. И это позволит объединиться татарскому народу. Балалар һәр нәрсәгә дә кырыс һәм таләпчән карарга гадәтләнгән хәрби шәһәрчектә үсәләр дә, алар әти-әнисе Алияпа белән Хәсән абыйның барлык уңай якларында үзләренә алганнар. Әти не хватает безнеке, они утрап тора, әти шулай креслода утрап тора иде. Ул за столом безне белән шулай. И в сторону китәтә шулай и наблюдать итә. Әти утыр давай чай чәбез. Юк, алар сез утырыгыз. Әмин багам, янында багам сезне сифатыгыз, нәниләрне шулай утырып тора иде. Юмакуловларда шундый гадәт. Гаиләдә нинди генә вакыйга булса да, алар бергә җыелып төп нигезгә кайталар. Бүгенге мәҗлеснең сәбәбе ике полковник үстергән әниләре һәм әбиләре Алияпаның туган көне. 80 яшен тутырган хезмәт ветеранын котларга бүген инде балалар гына түгел, оныклары да, аларның балалары да кайткан. Хәзер Алияпа иртә кичен бала оныклары өчен дуга кылып яши. Укыйм шулай ары беридә. Бабайыма да укыйм, не белгәнне. Муллалар әтәйне шуларак белгәннең сәбәбе була. Шулай миңа әйттеләр Ульяновскида. Да, укыйбыз. Тормышның яме дә, сау сәламәт килеш, бала аныкларының игелеген күреп, аларның җылы карашын тоеп яшәүдә бит. Бала чакта биргән матур тәрбиянең нәтиҗәсе дә матур була шул. Ульяновск һәм Пенза өлкәләреннән Рамисафин, татарлар. Җитезлек, хезмәт сөю, татар халкының канында. Кайда, нинди мөхиттә яшәүләренә карамастан милләттәшләребез югалып калмый. Эшен дә таба, булдыра алганча халкына хезмәт итә. Татарлар арасында эшмәкәрләрнең күп булуы шуның белән аңлатыла да. Без үз чиратыбызда аларның эш гамәлләрен яктыртып барырга тырышабыз. Бүген Алматы шәһәрендә гомер итүче Рафиковларның эшчәнлеге хакында җиткерербез. Сүз Әдилә Төхбәтовага. Алматы бакчачылары быел 600 тоннага якын алма җыярга планлаштыралар. 18 гектар җирдә зур алма бакчасы Рафиковлар гаиләсенең иң зур горурлыгы. Бакча хуҗасы Назир Рафиков үзе 18 елдан артык электр белән эретеп ябыштыручы булып эшләгән. Аннан соң гаиләсе белән бергә агач эшен башлап җибәрәләр. Алма бакчасы булдыруны Назир агага бер туганы 6 ел элек тәкъдим иткән.
У меня племянник есть, старшего брата сын, Рафиков Равиль. Вот он загорелся садом. Выбирали долго место, где можно было посадить, и остановились вот на этом участке. Кыска гына вакыт эчендә 75 меңнән артык алма агачы утыртылган. Алматы өлкәсендә бу сирәк сортлар үстергән беренче алма бакчасы. Үсентеләрен Италия һәм Бельгиядән алып кайтканнар, һәм алар җирле коры далаларга бик әйбәт җайлашканнар. Су сибү тамчылы сугару системасы белән алып барыла. Шулай итеп, су турыдан агач тамырларына эләгә һәм берничә тапкыр азрак тотыла. Какое преимущество? Не требуется много воды. Каждое дерево, сколько надо будет, какое время года, какое время месяца, там надо 10 литров, можно регулировать 10 литров подавать, надо 18 литров, значит 18 литров. Так что очень экономно, вода никуда не убегает, прямо каплями капает. И какое преимущество еще? Можно через каплю на землю давать удобрения. Агач кисү һәм уңыш җыю вакытында өстәмә эшче көч җәлеп ителә. Всю зиму мы здесь находимся, отгружаем готовую продукцию, заказы есть, сами продаем, отгружаем. В общем, круглый год уже работа у нас идет. И где-то человек 8-10, можно сказать, постоянно здесь работает целый круглый год. И также, когда сбор урожая идет или обрезка идет, там уже нанимаем по 50, по 60 человек там, чтобы вовремя собрать. Җыелган барлык уңыш шунда ук зур суыткычларга урнаштырыла. Шуларның берсендә 100 тоннага якын алма саклана. Мондый зур һәм сыйфатлы уңышның сере нидә соң? Җирле һава шартлары мөһим, ди Назир абый. Почему наши яблоки получаются вкусными? Здесь, значит, горы рядом. Ночью с гор дует холодный ветер, летом солнце. То есть холод и жара, в общем, дает свои эффективы на качество и на вкусовые качества яблок. Бакчачы сүзләренә караганда, бүген аларның төп бурычы җыелган уңышны вакытында сату. Төп күләмне алар Алматага һәм Казакъстанның башка төбәкләренә җибәрәләр. Якын киләчәктә Россия Федерациясе киңлекләрен ачыгарга ниятлиләр. Поэтому, если желающие будут, пожалуйста, особенно с Татарстана, хотелось бы очень надеяться на вас, что вы обратите на наш сад внимание, и мы готовы уже с этого года около 800 тысяч тонн яблок отгружать в другие регионы. Мондый бакчалар Казакъстан өчен яңа, әмма бик уңышлы бизнес. Бакчачылыкта заманча технологияләр куллану ул уңышлы эшнең нигезе, дип саный Рафиковлар гаиләсе. Һәм без аларга уңышлар телибез. Әдилә Тухбатова, Бауыржан Кажаканов, Татарлар, Алматы, Казакъстан. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр, без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Сау булыгыз.